Шайтан алгыры. Джин, әйдә уян, уян. Сойер? Мин күпме йокладым? Узак. Мин сиңа юл итәргә бирдем. Клэр һәм Лок, алар кайда? Белмим, иртән кайтачакбыз диделәр. Алар кайтканчы китәргә кирәк. Әйдә тынычлан. Мин Лок белән. Бу Лок түгел. Әйе, беләм. Кем генә булса да, ул безне бу шайтан утравыннан алып китәм диде. Мин китә алмыйм. Сон монда каядыр. Ул монда булса, мин сиңа сүз бирәм. Без ансыз китмәячәкбез. Бу нәрсә? Алар кайтты. Сәлам. Сиңа да сәлам. Абау. Джимми. Син. Искиткеч. Син дә курчагым. Сөйеклем, Әйе, иртәнге 9-да очрашуың дигән идең бит. әйе, ни шуннан? Хәзер инде 8:42. Шайтан алгыры. Син моны күрергә тиеш түгел идең. Бу кадәр акчаны кайдан алдың? Бер керемле эш бар. Һәркем 50% кертә. Иптәшем минем акчамны күрергә теләде. Ләкин борчылма, мин узакка түгел. Мин тиздән кайтам. Аннары без синең белән. Абау. Кейстан китеп тор. Эй, тынычлан. Мин сине аңладым. Алдакчыларны яхшы беләм. Минем ирем дә шундый. Шуңа синең уеныңны шундук белдем. Нәрсә? Кейсың ялгыш ачылдымы? Мин шундый юйләрме? Дөресен генә әйткәндә, әйе. Син ни дисәң? Күрәсеңме, бу алдау. Тышта минивэн көтә. Бүлмәне тыңлыйлар. Полиция саклап тора. Шуңа коралыңны куй да, берәр нәрсә уйлап чыгарырбыз. Аларга син кирәк түгел, аларга ирең кирәк. Кейста күзәтү җайланмасы. Син аны иреңә алып барырга тиеш идең генә. Син полициядә эшләгәнеңә ышанырмынмы? Без чылгап алынган булсак, нигә беркем дә сине якларга йөгерми? Миңа яклау кирәкми. Чөнки син дөрес итеп коралыңны куячаксың. Куймасаң, мин тылсымлы сүзне әйтәм дә, ишекне ватачаклар. Синнән алдакчы чыкмый. Ла Флёр. Нәрсә? Полиция, коралыңны ташла. Кулыңны артка. Ахырга кадәр суздыңмы? Башкача булмады. Әйдә киен, Джим. Әлбәттә, иптәш. Син күпме? Гаҗәепме? Киттек әйдә.